Hayırlı irte, hürmetli televizor karşılar, sizne Tatarstan yangalıkları bilen bugün min Oyzila Batırxanova tanıştırırman. Bugünkü çıkarılışta. Qoraktan qola, yanğından yok. Bu rayonunda yurtları yanğan ülkenler ailesine yardım gerek. Prezident programları fermerlarga yardım ete. Mamadosh rayonundan reportaj. Kurşaklar ilinde, Tüben Kamıda balalar bakşası terbiyesçisi gadati bulmagan kurşaklar tige. Şavarılışыбызны кайгылы хәбәр белән башлыйбыз. Кота урудан соң Татарстанның халык артисты Рафаэль Ильясов 81 яшендә вафат булды. Бүген шушы минутларда мәрхүмне соңгы юлга озатучы туганнарының, якыннарының тирән кайгысын уртаклашабыз. Рафаэль Зариф улы Ильясов безнең телерадиокомпаниянең хезмәт ветераны иде. Киләсе язмабыз Рафаэль ага Ильясов истәлегенә багышлана. Әле күптән түгел генә арабызда булган Рафаэль ага турында үткән заманда сөйләүе дә авыр. Радио тыңлаучыларыбыз аның музыкаль Татарстан, таныш моңнар, осталык һәм остазлык дип аталган тапшыруларын бик яратып тыңлый, кат-кат шалтыратып рәхмәт әйтә идем. Әлеге видеоязма узган ел радио көнендә төшерелгән. Рафаэль абыйны 80 яшьлек юбилее белән котлыйбыз. Радионың алтын фондын туплауда, милли музыкаль әсәрләрне яздыруда гаҗәеп зур хезмәт куйган Рафаэль ага бу хакта үзе булай дип искәртеп калдырган. Татарстан радиосының фанатикасында 50 меңнән артык исемдә татар музыкасы язылган. 50 мең зур хәреф бит, зур цифра. Менә шуларны туплап, шуларны тикшереп, шуларны сәнгать совет аркылы үткәреп, куелган хезмәткә хәзер карыйм тыңлап, үзем хәзер күз алдына китерәм дә, гаҗәеп зур җаваплылык белән эшләнгән эшләр икән алар дип. Татарстанның халык артисты, ат казанган сәнгать эшлеклесе Рафаэль Ильясов Шүпрәле районының Түбәнчәке авылында туган. Әнисеннән бик яшьли ятим кала. Әтисе аны сәнгать юлына кертеп җибәрә. Захид Хабибуллин, Рөстәм Яхин, Сара Садыйкова, Нәҗип Җиһанов кебек татар халкының мәшһүр затлары белән аралашып, хезмәттәшлек итәчәген ул чакта музыка училищесында укый башлаган авыл малае белми әле. Җырларга да ашыкмый ул. Бик сирәк уен коралы габойда уйнарга өйрәнгәч, бары тик консерватория студенты булгач, Рафаэль Ильясов исем-фамилиясе афишаларда күренә башлый. Камәр, Олы юлның тузаны, Галия Бану, Рәйхан, Сандуға җырлары Рафаэль Ильясов башкаруында халык күңеленә кереп калган моң җәүһәрләре. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә дә ул нәкъ менә халык җырларын башкарганы өчен лаек булды. Alım ağaçlarla sayri sandık ağaçları, başlarımın ne oylarına bilmi durman şartları. Интернетсыз заманнарда чит илдә яшәүче татарлар Рафаэль Ильясов җырлары язылган аудиодискларны иң зур бүләк итеп кабул итә. Татар халкын җырчы халык дип әйтәм. Чөнки безнең
әби бабаларыбыз бәлки рәхәтләнеп, күкрәк киреп, жырлап йөрмәгәннәрдер. Чөнки безнең шәригать буенча да бит инде җырлау, музыка тыелганын без яхшы беләбез. Шулай булуга карамастан, безнең борынгыларыбыз тапканнар җаен, тапканнар урынын, вакытын белеп кенә җырлаганнар, җыр иҗат иткәннәр. Менә шушы халкыбызның таланты берсеннән-берсенә гасырлар буе күчеп бүгенге көнгә кадәр килгән. Һәм менә чит илләрдә яшәүче милләттәшләребез ичендә шул ук хәл дип аңлыйм. Чөнки алар белән аралашканда мин әтиемнән шушы җырны өйрәнеп калган идем. Мин әниемнән шушы җырны тыңлаган идем. Я булмаса безнең кешедә фәлән кеше гармунда уйный, без анардан ишеттек дип шушы әлегенә әйтелгән сүзләрне раслыйлар алар. Рафаил җырлаганда минем йөрәгем татарча тибә башлый дип зурлаган иде җырчыны заманында Марсель Сәлимҗанов. Аны шулай ук бик пөхтә кеше дип тә искә ала замандашлары. Хәтта концертларда үтүкләнгән чалбары бөкләнмәсен дип утырмый, сәхнә артында йөреп тора иде. Чөнки аның халык алдына чыгасы бар. Борынгы җырларны пөхтә, бормалы итеп, сузып, профессионаллык белән башкара ул дип сөйләгән иде җырчының туган ягында үткән юбилей кичәсендә Рабит Батулла. Якташлары өчен дә Рафаил абый туганнары кебек якын кеше булды. Кайткан саен Шүпрәле җырын җырламый калмый иде. Балкыйсың шүпрәлем, күңелем түрелдән, ташкыннар китергән ясыма. Бер җыентыгын җырларымда моңнарым дип атаган Рафаил Ильясов. Әйе, ул моңлы чыр кешесе иде. Ә чыр китеп бара. Жырларымын Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Казан һәм Татарстан митрополиты вазифасына Екатеринбург митрополиты Кирилл билгеләнде. Карарны Рус православие чиркәвенең изге синоды утырышы кабул итте. Утырышны Мәскәү һәм Бөтен Русь изге патриархы Кирилл дистанцион форматта уздырды. Карактан кала, янгыннан юк. Буа районы Кайбыч авылында чыккан янгын 2 пенсионерны йортсыз калдырды. Бәхеткә үзләре дә, оныклары да исән. Хәзер өлкәннәр туганнары йортында яши. Бу бәләгә битараф булмаучылар гаиләгә ярдәм йөзеннән акча җыялар. Янгын ни сәбәпле килеп чыккан? Өлкәннәргә нинди ярдәм күрсәтелә? Бу хакта киләсе язмада. Бәлә 3 декабрь кичендә килеп чыга. Айдар абый белән Мәгаззәм апаның оныклары да яннарында була. Янгын чыкканын балаларның берсе абайлап ала. Әбиң кич артта кухняда ашарга хәзерлидер без 2 внучка булды. Урта комнатада телевизор карыйдыр. Ана кичкене кызыбыз бабай ди алдагы кызбада ниндидер жактылык бар анда ди. Шауып кирсем анда проводкалар ниләр янып ята. Утны иң элек үзләре сүндерергә тырыша, әмма булдыра алмыйлар. Агач йорт тиз арада кара күмергә әйләнә. Бәхеткә үзләре исән кала. Балаларны алып чыктым урамга, үзебез дә анда кеше җыелды, картында да сүндереп булмады шул. Пожарнилар килгәч кенә сүндерделәр, 2 машина килде. Шулай итеп җирсез калдык.
Янгынның сәбәбе ачыклана. Каралты куралары зыян күрмәсә дә, 20 градус салкында өлкәннәр түбәсез кала. Аларга яшәп торыр өчен туганнары авылдагы буш йортларын тәкъдим иткән. Тик өлкәннәр туган үскән нигезләрен юксыналар. Үзләре алар нигездән китәсләребез килми, гомер иткән нигезебез, үскән нигезебез инде Айдар абый. Шуңа күрә үзләренең теләкләре буенча без әлбәттә шушы авылдагы халык кеше белән, читтә яшәүчеләр кеше белән, аннан төрле организацияләргә бәлкем мөрәҗәгать итеп, язга Ходай кушып шушы йортны яңадан торгызасы иде дигән уй белән яшибез. Хәзер пенсионерларга ярдәм йөзеннән акча җыялар. Банкта махсус исәп ачылган. Янгында Садриевларның документлары яну сәбәпле картаны күршеләре рәсмиләштергән. Әби бабайга бәләгә кечкенә генә ярдәм дә бик урынлы булыр иде. Бу гаиләгә ярдәм кулы сузырга теләүчеләргә Сбербанк карточкасының номеры экранда күрсәтелгән. Карточка Закирова Рузина Рәшит кызы исеменә төркелгән. Фарис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Буа районы. Татарстанда мәгариф учрежденияларының тукландыру блокларын заманчалаштыру планы әзерләнә. Әлегә планга 217 мәктәп ашханәсе кертелгән. Ашханәләрне төзекләндерү, җиһазларны яңарту күздә тотыла. Башлангыч сынафларда укучы балаларны бушлай кайнар аш белән тәэмин итү өчен 3 елда 6 миллиард сум чамасы акча тоту каралган. Хәзерге вакытта балаларны бушлай кайнар аш белән тәэмин итүче барлык мәктәпләрдә Роспотребнадзор оешмасы тикшеренүләр үткәрә. Моннан тыш алар азык-төлек бирү предприятиеләре туклануны оештыру хезмәтләрен күрсәтүче 16 операторны тикшерәләр. Владимир Владимирович Путинның йөкләмәсе буенча, аның әйтүе буенча, мәктәпләрдә башлангыч сыйныфларның 1-дән алып 4-кә кадәр 23 елга кадәр шушы кайнар аш белән тәэмин итүгә күчү каралган. Республика беренчеләрдән булып, инде без 20 елда күчтек. Менә ассызыклап әйтергә кирәк, чөнки бу чыннан да безнең республикабызның җитәкчелегенең, президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнехановның балаларның сәламәтлегенә күрсәткән мөнәсәбәте, иң төп мөнәсәбәт бу. Чөнки сәламәт булганда гына уку да була, башкасы да була. Республика президенты программалары нигезендә фермерларга ярдәм күрсәтелә. Мамадыш районында дистә хуҗалыкка булышканнар, хәзер алар үсештә. Авыл хуҗалыгы продуктларын җитештерүдән тыш аларны эшкәртү белән шөгыльләнүчеләр дә арта. Район фермерларының мәшәкатьләре турында алдагы репортажда. Моннан 10 ел элек Фирназ Хисмәтовның шәхси хуҗалыгында Симертүдәге берничә үгез генә була. Хәзер исә фермасы тулыланган. Терлекчелек белән ныклап шөгыльләнү мөмкинлеге туган. 2006 елда без оештырып җибәрдек. Оештырып җибәргәндә безнең хозяйствода башта поголовьелар әзия, но бүгенге көндә инде безнең 780 гектар җир бар. Шуның 550-се зерновой. Анда бу ел уңышлар бик әйбәт булды, елда гына әйбәт килде. Калганнары инде безнең кормовой база. Бүгенге көндә хозяйствода 200 баш откормочный үгез, 80 баш маточный белән атлар и 350 баш сарык мал асрыйбыз. Хезмәттәшләре белән кооператив төзегәч, фермерның продукция эшкәртү мөмкинлеге дә барлыкка килә. Республика президенты программалары буенча күптән түгел казылык җитештерү комплексы сатып алынган. Төп чимал, итне шәхси хуҗалыклардан да алып эшкәртәләр. Шәхси ихтыяҗлардан артып калган продуктларны авыл һәм Мамадыш шәһәре кибетләренә сатуга чыгаралар. 5 миллион грант выигрыттык. Без здание арендовать итеп, шуны реконструкция ясап, шул зданиеда техника алып, холодильное оборудование алып, шул зданиены бүгенге көндә эшләп бетердек. Һәм менә бу ел тагы Агростап программасы белән колбасное оборудование катнаштык. Мамадышта яшәүче Юнусовлар гаиләсе дә авыл хуҗалыгы бизнесы белән 20 ел шөгыльләнә инде. Үгезләр симертәләр. Шулай ук 300 баш сыерлары бар. Шуларның 90-ы савым сыерлары. Көн саен бозаулап торалар. Бүгенге көндә бер тонна сөт савабыз. Җәй көндә инде тонна ярым инде сөт. Насың инде әзрәк малатняклар баш авылга план бар. Менә бүгенге көндә бер 50 баш тонналар бар бозаулыйсы. Менә соңгы көннәрдә 5-се бозаулады инде. Менә тагын яңадан бер 10-сы бозауларга тиеш менә. Фермер сүзләренчә, урып җыю кампаниясе уңышлы узган. Җитәрлек күләмдә бертик җыеп алганнар, терлек азык әзерләгәннәр. Көн саен 1 тонна ярымга кадәр сөт савып алалар. Марс Юнусов ел ярым элек үз командасы белән тагын бер юнәлештә эшли башлаган. Грант ярдәме белән шәхси хуҗалыклардан сөт җыю кооперативын ачкан. Зур булмаган шәхси ярдәмче хуҗалыклардан сөтне җыеп, суыталар һәм сөт комбинатына озаталар.
халыктан инде без шундый нәтиҗәгә килеп чыктык инде кыйбат бәягә бүген сөт җыябыз Аллага шөкер сөйнеп итәбез инде җәй көне без җитәк 21 сумнан менә хәзерге вакытта бүген көндә biz октябрьгә 23 сумда илтим бирергә җыенабыз халыкка. Планнары тагын да зурдан. Бу бинада сөт эшкәртү буенча мини-цех булачак. Яңа гына газ үткәргәннәр, кефир, май, башка сөт продуктларын Мамадыш районына, күрше-тирә төбәкләргә җибәрәчәкләр. Кешеләргә ошарлык, сыйфатлы, яхшы ашамлыклар җитештерсәләр, аларга ихтыяҗ да булачак. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Таһир Хәсәнов, Рөстәм Муллагалиев, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән Татарстан китап нәшрияты татар әдәбияты классиклары сурәтләнгән портретлар, туган телебезгә кагылышлы шигъри юллардан торган плакатлар әзерләде. Әлеге портретлар шигырьләр балалар бакчалары диварларына эленәчәк. Проектның максаты үсеп килүче буында туган телгә, милли әдәбиятка мәхәббәт уяту, күренекле татар шәхесләре иҗаты белән якыннан таныштыру. Безнең балаларыбыз, алар бит инде беренче чиратта матур рәсемнәргә үз игътибарын җәлеп итәләр. Шуңа күрә менә шуны истә тотып, без махсус фокус группа оештырып, киңәшеп, менә шушындый рәсемнәрне, төсле матур рәсемнәрне сайлап алып, дизайнерларны яллап, шуларны эшләдек. Татарстан китап нәшриятында андый плакатлар ул элек-электән басылган, эшләнгән һәм таратылган бөтен республика буенча. Безнең бу юлы эшләнгән плакатларыбыз комплектлап, бишәр плакатны һәрбер балалар бакчаларына җиткерү максаты тора безнең алда. Һәм ел азагына кадәр инде без бу плакатларны рамка эченә куеп, инде тарата да башлаячакбыз. Гавриил Романович Державин «Поэзия, драматургия, избранные» дип аталган китап нәшер ителү һәм Державин укуларының кайчанга күчерелүен игълан итү өчен Татар информ мәгълүмат агентлыгында матбугат очрашу уздырылды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. Бик зауыклы итеп эшләнгән әлеге китап 1000 дәнәдә генә нәшер ителгән. Ул югары уку йортлары китапханәләренә таратыла, шулай ук Державин премиясенә лаек булучыларга бүләк ителә дип белдерде чыгыш ясаучылар. Бөтен Россия дәүләт юстиция университеты ректоры Ольга Александрова журналистлар тәкъдимен исәпкә алып китапны яңадан гадиерәк итеп эшләп сатуга чыгарырга вәгъдә итте. Державин укулары конференциясенә әзерлек турында Бөтен Россия дәүләт юстиция университетының беренче проректоры Дмитрий Гурьев сөйләде. Аның фикеренчә 10 ел буе Мәскәүдә үткәрелгән конференцияның Татарстанда Гавриил Державинның туган ягында уздырыла башлавы бик дөрес карар. Быел пандемия булу сәбәпле аның үткәрү вакыты кичектерелгән. Гадәттәгечә катнашырга теләк белдерүчеләр күп. Чит төбәкләрдән генә дә 400-дән артык кеше теркәлгән. Казан Федераль университетында узачак әлеге конференцияның зур кызыксыну уятуы гаҗәп түгел. Беренчедән, Державин шәхесе үзенчәлекле, икенчедән, ул бренд, ул халыкара масштабтагы вакыйга дип ассызыклады Илшат Гафуров. Без бу конференцияны ноябрь айында үткәргә тиешик. Безнең партнерлар белән бергә, безнең хөкүмәтебез белән, республика хөкүмәте белән бергә. Менә бу ситуация, пандемия ситуациясе безгә күчерергә туры килде. Наверное, шул майларда, апрельдә, Алла бирсә, ул конференцияны безнең площадкада без үткәргә җыенабыз. Бу конференциягә менә бу китап чыкты. Без аны библиотекада монда калдырабыз. 8-нче том итеп чыгарылган әлеге китап Татмедиа агентлыгына бүләк ителде. Казан университеты ректоры әйтүенчә, киләчәктә Державин әсәрләрен татарчага тәрҗемә итү теләге дә бар. Матбугат очрашуының икенче өлеше әдәби кафеда дәвам итте. Әле яңа ачылган әдәби кафе эшчәнлеге белән кунакларны Татарстан китап нәшрияты директоры Илдар Сәгъдәтшин таныштырды. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Тур эфирда Татарстан яңалыклары без дәвам итәбез. Дәүләт инспекторлары Яшел Үзән районындагы сулыкта законсыз балык тоту җайланмаларын тапкан. Ятмәләрне Идел киңлекләре тыюлыгы территориясендә куеп калдырганнар. Намуссыз балыкчыларның үзләрен тота алмаганнар. Хәзер аларны табигатьне саклаучылар эзли. Хокук бозучыларга нинди штраф салынырга мөмкин? Хәбәрчебез белеште. На данном участке мы видим, лунки идут подряд. Это место, где предварительно установлено. Biz катламын һәр метр сайын тишкәннәр. Бу суга балык тоту ятмәсе куелуны искәртә. Дәүләт инспекторлары ятмәнең тирәнлеген тикшерә.
Тәртип бозулар юк кебек. Алдагы көнне ятмәне судан чыгарган булулары ихтимал. Браконьерлар законсыз балык тотуны тыныч мөмкин кадәр яшертен алып бара. Табигатьне саклаучылар барлык шикле участокларны да күзәтүдә тота. Менә бу урында 30 метрлы ятмәне табып алдылар. Анда вак балыклар гына булса да, инспекторлар өчен бу зур табыш. Балыкларны ятмәдән алып, кабат суга җибәрделәр. Быел 161 мең тонна балык коткарылган. В Республике Татарстан сегодня, на сегодняшний день, 130... Татарстан буенча бүгенге көнгә 134 җинаять эше кузгатылды. Нәкъ менә Идел көнлекләре тыюлыгында балыкларны законсыз тоткан өчен 11 җинаять эше тикшерелде. Законсыз ятмәләр намуслы балыкчылар өчен дә тузакка әйләнергә мөмкин. Дәүләт инспекторлары көн саен рейдларга чыгып, закон бузучыларны ачыклый. Намуссыз балыкчыларга җинаять җаваплылыгы яный. Фәрис Мөхәммәтов, Регина Сафиуллина, Давир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Балалар аңа иҗат өчен илһам бирә. Түбән Кама тәрбиячесе гадәти булмаган курчаклар тегә. Уенчыкларны Гөлкәй Вилданова дәрес барышында куллана. Һәрберсенең үз йөзе бар, образына карап кием салымында сайлый. Аларга карасаң, геройлар әйтерсең лә тере җаннар. Моның шулай икәненә безнең иҗат төркеме дә инанды. Балалар, карагыз әле, бүген безгә нинди матур курчак кунакка килгән. Аның исеме Маша. 12-нче балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр кунакчыл. Маша өчен алар бәйрәм табын әзерләгәннәр. Бәлеш, конфет, чынаяклар барысы да чүпрәктән тегелгән. Гадәти булмаган уенчыкларны Гөлкәй Вилданова ясый. Һәр курчак бер-берсенә охшамаган. Әлифба китабы шуның кадәр минем өчен бик кадерле. Ул минем беренче уку китабым. Шуның өчен бу малай да әлифба белән беркайчан да әлифбасын кулыннан төшерми. Әлеге коллекцияны кул остасы балачак хатирәләре дип атаган. Монда авыл тормышы чагыла. Мич янында җылынып утыручы малай, оек баш бәйләүче апа. Соңгысы үз әбисе икән. Гөлкәй Вилданова сөйләвенчә, тегү сәләте нәкъ оннан күчкән. Күзләрен начар күрүгә карамастан, куллары бер дә буш тормаган. Әлеге эшен якты истәлек итеп, якын кешесенә багышларга була. Һәр образ тормыштан алынган. Бу Махирә әби. Кул остасы аны шулай истә калдырган. Чөнки ул авылда кәҗә тотучы бердән-бер әби булган. Иҗат эшләрен Гөлкәй Вилданова дидактик материал буларак куллана икән. Мисал өчен, әлеге уенчык ел фасылларын өйрәнгәндә бик уңайлы ди тәрбияче. Гөлия Нигъмәтуллина, Фәхри Исламов, яңалыклар. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Айзилә Батырханова, бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.